Здравствуйте, дорогие гости! Мухлиса Нигматуллина Буби исеменә башлаган җыелышка чын күңелдән сезне каршы алырга бик шатмын. Мне по нраву изгиб ваших тонких бровей, завитки непослушных темных кудрей, ваши тихие речи, что сердце влекут, ваши очи прозрачны, как изумруд. Эти строчки написал великий Габдулла Тукай. Но что пишет он дальше? Ваша школа с телятами рядом, в углу. Вы сидите, хиджик, бормоча на полу. От природы золота нет вам цены, но погибнуть в невежестве обречены. Но вот с этими строчками Габдуллы Тукая смело можно поспорить. И первой женщиной, бросившей вызов обществу, была просветительница Мухлиса Буби. Что означает имя Мухлиса? В переводе с арабского это преданность, это чистота сердца. И именно такой Мухлиса Буби и была, преданной своим целям и своим идеалам. И именно поэтому сегодня, спустя 150 лет со дня ее рождения, мы снова вспоминаем имя этой исторической фигуры Мухлисы Буби. В рамках культурно-просветительной программы нашей татарской гостиной и в честь празднования столетия образования Республики Татарстан мы сегодня собрались в этой гостиной. Наша общественная организация, Санкт-Петербургская общественная организация татарских женщин Аккалфак Нева приглашает вас на эту знаменательную встречу. Встречу с женщиной Мухлисой Буби, которая была просветительницей и первой женщиной, татарской женщиной Казы. И мы гордимся тем, что мы принадлежим татарскому народу. И мы в этом году отмечали 150-летний юбилей со дня ее рождения. И наша встреча как раз и приурочена к этому событию. Безнең милләтебез шәхесләргә бай милләт. Бердән бер шәхесебез, безнең якты йолдызыбыз Мухлиса Буби, мәгърифәтчебез, мөгаллимәбез, беренче казыйбыз. Шуңа күрә без бүген монда җыелыштык и бергә җыелыштык безнең чараны уздырырга. Слово предоставляется Добрянской Надежде Дмитриевне открыть это наше мероприятие торжественное. Нет, она у нас не заведующая, а куратор этой гостиной. Дорогие друзья, здравствуйте. Проект «Татарская гостиная» – это гордость нашей библиотеки, гордость проекта «Библиотека национальных литератур». И я хочу, пользуясь случаем, выразить огромную благодарность Дамиру Рахимовичу Сабирову, который организовал этот проект более 10 лет назад. И проект работает не просто качественно. Каждое мероприятие этого проекта – это изюминка, это жемчужина в ожерелье нашего многонационального Петербурга. Мне также хочется выразить особую благодарность Фирае Ильгизаровне Рашитовой за прекрасное культурно-массовое мероприятие, за вклад в культуру Санкт-Петербурга, за активную работу. И мне хотелось бы выразить благодарность Сание Мифтаховне Бахтияровой. Прошу ее тоже отметить, потому что Сания Мифтаховна автор всех выставок, которые вы видите, и организатор, и вдохновитель. И вот сегодня, находясь в этой чудесной гостиной, мы находимся в окружении выставки сына Сани Мифтаховны Бахтияровой, Руслана Бахтиярова, который так и называется «Из глубины столетий». А мы, сотрудники библиотеки национальных литератур, приготовили для вас выставку из наших фондов, которую мы так и назвали «В мире татарской культуры». И я хочу сказать, что прекрасный татарский фонд, который насчитывает более 400 уникальных изданий, тоже был сформирован постоянным представительством Республики Татарстан в Санкт-Петербурге. Хорошего праздника!
Ринат Накифович Валиуллин, постоянный представитель Республики Татарстан в Санкт-Петербурге, Ленинградской области. Приветственное слово сезге. Исәмез, хөрмәтле дуслар, шуннан да менә бу безнең инде чараның тарихы 10 елга якын бара. Һәм шуннан да менә ул эшне башлап җибәргән вакыттан аның дәвамы ниндирәк булуын һәм дә ниндирәк безне нәтиҗәләр көтәчәген без әле аңлап та бетермәдек идек. Менә мин монда үзем инде хәзер 5 елга якын килдем һәм үзем килгәннән соң бу эшне дәвам итәргә кирәк дигән без фикергә килдек һәм аны дәвам итә башладык. Шуннан да бу кызганча каршы Петербургта татарларның бер үзәк буларак ниндидер урыннары юк. Җыела торган безнең бар үзебезнең даими вәкиллек, без даими вәкиллектә һәрдаим ниндидер чараларны үткәреп торабыз. Ул безнең күргәзмәләр, ул безнең төрле очрашулар һәм дә шуның белән бергә җәмәгатьчелек белән җыелуларны без анда эшлибез. Әмма ләкин тулы канлы тик Мәскәүдә, Свердловскида, Ульяндә яки Томскидагы татар йортлары юк. Ул эш буенча хәзерге вакытта автономия бик нык эшне алып бара. Алар шәһәр администрациясе белән инде күпмәдер килешүләргә дә барып җиттеләр һәм чыннан да Бака бина турында, аннан соң инде җир бирү турында хәзер сүзләр бара. Рәис Марсович ул хакта инде әйтте. Шуннан да ул эшне без эшли алсак, татарларның Петербургта үзләренең үзәкләре булачак. Бу безгә бик кирәк һәм biz аның мөһимлеген үзебездә сизәбез, чөнки чараларга кешеләр инде көннән-көн күбрәк киләләр. Менә безнең үзебезнең даими вәкиллектә хәзерге вакытта Роман Абдуллинның күргәзмәсе эшләп килә. Без 25 кә якын күргәзмәне анда инде үзебезнең эшләттек. Алар инде безнең бар. Һәм шуның белән бергә менә Романның күргәзмәсен ачканда безнең инде үзебезнең даими вәкиллектә дә без кешеләрне сыйдыра алмадык. Шуннан да бу эш буенча әле безнең эшлис эшләребез күп. Бу площадка безнеке түгел, бу площадкада алар милли китапхана һәм дә библиотека националь литература дип атала. Аларның ул эш программаларына каралган. Чөнки алар милләтләр белән эшләргә тиеш. Аларның эшләрен без дөресен әйткәндә эшләп бирәбез һәм шуңа күрә аларга рәхмәт бар дип бина биргән өчен генә. Бүтәнчә аларның теге без сезне бик каты яратабыз. Сез молодцы әйбер дигән әйбер түгел. Монда без тырышмасак бу эшне алып барып булмый. Шуның белән бергә менә теге алга таба ниндидер юнәлешләрне эзләү һәм дә яңа мәйданнар эзләү буенча без эшне эшләрбез Алла берсә. Безнең Нур үзәге килеп чыкты Красное Селода. Әмма ләкин без аңа да бик зур өметләребезне баглаган идек, әмма ләкин үзәк җырак булу сәбәпле ничектер җәелеп китә алмады. Без анда төрле күргәзмәләрне эшладык, халыкны җыйдык, берничә зур мероприятияне үткәрә алдык, әмма ләкин шуның белән бергә Нур хәзерге вакытта Нур булып эшләп китә алмады, кызганыч. Хотя площадка бик әйбәт иде. Менә алга таба ничек иттереп эшләрбез һәм кайда барып җитәрбез һәм шуның белән бергә менә минем бик сөенәм хәзерге вакытта безнең хатын-кызлар оешмасы тулы канлы эшли башлады. Бик зур рәхмәт. Шуннан да менә бу эш безгә барыбызга да кирәк. Чөнки хатын-кыз ул милләтнең анасы. Гомумән без ирләр күпме генә көчле булсак та, күпме генә бик каты үзебезне мактасак та, хатын-кызлардан башка без берни дә башкара алмыйбыз. Хатын-кыз милләтнең анасы һәм менә Мөхлисә бубый ул әйткән сүзләр дә нәкъ та шуңа барып тоташа. Хатын-кыз милләтнең саклаучысы, хатын-кыз милләтнең телен саклаучы, гырыф-гадәтен саклаучы һәм иң мөһиме хатын-кыз баланы тудырган түгел, ул хатын-кыз баланы тәрбияләүче. Ирләр без күбрәк гаилә иминлеге өчен акча эшләргә тиеш, без ниндидер глобаль мәсьәләләрне хәл итәргә тиеш. Ә менә идәге шушы гаилә хәләтен ул инде беренче чиратта хатын-кыз башкара. Һәм менә безнең дә Аккалфак оешмасы инде күпмәдер эшләп китте, ул үзенең нәтиҗәләрен дә бирә башлады. Һәм менә безнең кадерле кунагыбыз Кадрия Идрисовна, ул безнең Аккалфак оешмасының бөтен Россия, бөтен дөнья оешмасының рәисе. Шуннан да мин конгресста үзем эшләгәндә без Аккалфак юнәлеше буенча бик күп эшләрне алып бардык бергә. Һәм менә хәзердә ул эшләр бик күп баралар. Алар хәтта менә безнең елга бер оешып торган әйбер, алар хәзер инде районнар буенча, кварталлар буенча зур чараларны үткәрәләр һәм ул бик мөһим. Чөнки бу үзара аралашу, бу үзара яңа кешеләр белән белү, яңа тәҗрибәне уртаклашу. Инде Мөхлисә бубыйга килгәндә безнең бу чара гомумән бик үзенчәлекле тарихи вакыйга. Менә анда безгә бу идея белән килделәр. Без даими вәкиллеге аны шунда ук күтәреп алдык. Һәм дөресен әйткәндә безнең Санкт-Петербург Ленинград өлкәсендә хәзерге вакытта 12
татар оешмасы бар. 12 оешма, алар регистрация үткән оешмалар, алар юридик яктан үзләренең инде тулы канлы вәкилләр булып эшлиләр. Һәм без шушы 12 оешманың барсы белән дә эшлибез, даими вәкиллек. Һәм менә монда ниндидер кемнедер өстенрәк кую, кемнедер түбәнрәк кую дигән нәрсә юк. Без тип-тигез, чөнки без дәүләт органы һәм без алардан барсыннан да ниндидер теге эшкә әйберләрдән югарырак булырга тиешбез. Шушы сәясәтне алып барабыз, иншалла. Менә монда безнең Мөхлисә абыйның туганы Камилә. Ул да аның турында мин берничә сүзне әйтеп китәрмен. Камилә монда чыгып инде. Без Камилә менә аның әтисе турында ярар хәзер әйтәм. Аның әтисе хәзерге вакытта медицина фәннәре кандидаты, билгеле уролог һәм безнең РКБда эшләүче иң күренекле хирургларның берсе. Һәм ул даими рәвештә яңа эзләнүләр белән шөгыльләнә. Һәм аның әнисе шулай ук медик, шушы ук юнәлешләр буенча эшне алып бара. Һәм шуның белән бергә Камилә ул минем әле племянницам, аның әтисе минем двоюродный абыем. Шуның белән бергә Камилә турында, үзе турында берничә генә сүз әйтәбез. Ул егерме максимальный балларны алды һәм хәзерге вакытта Петербургта иң престижный безнең архитектура белешлеге буенча, белгечлек буенча белем ала. Аның выборы бар иде. Ул автомат рәвештә керә аладыр иде Мәскәүгә дә, Казанга да һәм бүтән вузларга да шушы юнәлеш буенча. Әмма ләкин ул безнең Питерны сайлады һәм хәзерге вакытта ул Питерда укый. Ул безнең Кызартасыз бит инде. кызарса, әзрәк кызарса да, чөнки кешене мактарга кирәк. Ул бит булган әйберне сөйләп. Әгәр кешенең булмаган әйберсен мактай башласа, ул кызара, инде дөресне әйткәндә, ансына берне курка торган әйбер түгел. Камилә турыдан-туры безнең Мөхлисә абыйның туганы булып чыга һәм шуңа күрә ул әле монда презентацияны шулай ук ясар. Камилә, рәхмәт вакыт табу өчен. Хәзер сиңа сүзне бирәбез. Һәм тагын бер тапкыр Камилә турында бер сүз. Камиләгә кайчан шалтыратсаң, ул иртәнге 8-дән кичке 11-гә хәтле китапханәдә. Ул яңа проектлар эшли, ул яңа идеялар белән эшли һәм аның хәтта берничә проектлар инде чит илләрдә дә оттылар. Бу информацияны мин сезгә гомумән теге сез белеп торсагыз өчен генә әйтәм, чөнки мондай талантлы кызларыбыз бар һәм менә Мөхлисә абыйның да күпмәдер шушында дәвамы булгандыр дип мин саныйм. Ә инде Мөхлисә абый турында әле безнең күп информацияны сезгә хәзер тулаем әйтерләр, әмма ләкин мин берничә генә моментын әйтеп китәсем килә. Мөхлисә абый, гомумән бу династия, бу Билар династиясе, ул үзенчәлекле династия. Аларның Ижбубый авылы, ул хәзерге вакыттагы Әгерҗе районы иң зур авылларның берсе хәзерге вакытта да. Алар шушында бөтен Рәсәй күләмендә билгеле булган үзенең ике абыйсы һәм ул мәдрәсә сала алалар. Ул мәдрәсә шуннан соң алар хатын-кызлар мәдрәсәсен аерым иттереп китереп чыгаралар. 12нче елда мәдрәсәне ялган донослар белән яптыралар. Чөнки ул вакытта да җәдидчелек, кадимчелек, ягъни яңа фикер, иске фикер дип без аны әйтергә мөмкин, шулар арасында каршылык бара. Һәм шуның донослар бара шушы яхшы эшне бетерәләр. Һәм шуннан соң ул да бетми, 17нче елда беренче революциядан соң съезд була. Бөтен мөселманнарның беренче съезды. Мөхлисә абыйны шушында казый иттереп сайлыйлар. Бу әле мөселман тарихында беренче тапкыр хатын-кызны казый, ягъни казый ул кем? Казый ул судья. Бар мөфти, мөфтине сайлап куялар. Мөфти сайланган должность, казый инде мөфти истеннән дә әйтә. Хәтта мөфти чыгарган фәтвәләрне казый юкка чыгаралар. Бу беренче тапкыр мөселман дөньясында шушындай хәл килеп чыга. Һәм менә шушыннан белән әйткәндә, бездә теге мөселман дөньясында хатын-кызларга бүтәнчәрәк караганнар, аларны бүтәнчәрәк мөнәсәбәттә булганнар ди, алай түгел. Хатын-кызлар мөселман дөньясында беренче урында булганнар һәм хатын-кызларның барлык мөмкинлекләре дә булган. Шуңа күрә бу образ безнең барыбыз өчен дә бик мөһим һәм тагын менә бер кичкенә генә моментны әйтәм. Мөхлисә абый турында күп китаплар чыкты. Безнең Альта Хазиевна Мәхмүтова, ул безнең шулай ук минем укытучым иде, шушы юнәлеш буенча тулы монографияларны эшләде. Галәскәр Камал театрында спектакль чыкты. 37нче елда ноябрь аенда Мөхлисә абыйны аталар. 1 елга якын ул өтермәдә була, аны шулай ук репрессияларны самый кызган вакытында кулга алалар. Һәм хатын-кызлар буларак аны җәзалау әйберләрдән бармыйлар, әмма ләкин аны басалар моральны бүтәннәргә ясын өчен донос. Үзенең кырларында кемнәр бар, нәрсәләр бар һәм нинди кешеләрне тагын шушы цепочка белән барып утыртыр өчен. Әмма ләкин ул
bir генә кешене дә итмәй һәм барсын да түзә һәм ноябрь аенда аны атып үтерәләр. Шуннан да менә биек кешеләребез бик күп, биек кешеләребез бар һәм менә шушы биек кеше турында шушындай кичәне үткәрү фикере белән чыккан безнең оештыручыларыбызга бик зур рәхмәт. Бергә эшләрбез. Әле безнең бүген Кадрия Идрисовна белән Аккалфакның утырышын без даими вәкиллектә планлаштырабыз. Анда да барып кайтырбыз. Шулай ук Кадрия Идрисовна безнең сезгә күрсәтер җирләребез бик күп. Безнең 40 художникыбыз бар. Безнең менә барсын да сезгә күрсәтәсебез килә, сөйләшәбез. Безнең әгәр Тоснага барсак, Иниятулла абыйга, анда бер атна килә, Иниятулла абыйның эшләрен бетереп җиргә. Безнең Алюшев Шамил Абдуллович, менә бу уникаль кеше. Менә бу кеше турында гомумән китап язып булыр иде. Менә моның нинди зур эшләр. Менә Ренат әфәнде Магдиев, ул безнең Нур газетасының башлап ничә еллар шуны эшләгән иткән. Менә мондый кешеләребез безнең бихисап. Кадер әдресен. Без аны менә Соня апа җылмаеп утыра. Соня апа безнең Петербургта яшәгән һәрбер татар ветеранның кулы 5 бармагы тисеп белә. Аларга һәр көнне шалтырата. Аларга бара. Менә шушындый кешеләребез бар, Аллага шөкер. Һәм шушылар белән без матур иттереп яшибез. Бергә эшне алып барабыз. Рәхмәт сезгә. Sizga de bir zor rahmet. Yercan. Kadriye Raisovna, siz de çıkıp bizni bir iki söz aytdınız. Kadriye Raisovna, yok. Kadriye Raisovna. Hazır söz birelim. Kazan şehrining qalasından kelgan bizning qadrli Kadriya Raisovna Идрисова, ул председатель республиканской общественной организации татарских женщин Аккалфак. Bilesizmi? Bütün dünya татар. Казаннан бүген генә килде. Безгә туп-туры библиотекага. Хәерле көн, хөрмәтле җәмәгать. Мин бик шат менә сезнең шушылай күмәкләп килеп, менә шушындый чаралар үткәрүегез өчен. Бу инде безнең татарларның рухы сүнмәгән, алар яши дигән сүз. Һәм мин монда инде Аккалфак янына бер 3 тапкыр килгәнем. Менә Фираяның эшләп китүе бүгенге көндә бик зур отыш дип уйлыйм мин. Шундый хатын-кызларның эшләп китүе. Һәм үзе безнең Ринат Накифовичның монда булуы да барыбер яраклашып, берсен-берсе куәтләп эшләүче көчләр бар. Менә шушы берегез куәтләп эшләүче көчләр булгач, менә эш бара. Яшерен батырын түгел, мин башта бик күңелсезләнеп, 3 тапкыр килеп, бик күңелсезләнеп кайтып киткәнем, астында әйтергә тиеш булам. Ләкин менә бүген шундый күтәренке рухта йөрибез, шул хәтле рәхәт. Менә без Венера ханымның без үзенең эш урынында булдык, гаҗәпләнеп, бик ихлас соклану белән сокланып бирдек. Менә безнең татарның нинди хатын-кызлары бар дип. Нинең Питерның килде безгә рәссамнары Казанга, аларның мин күргәзмәсендә дә булырга туры килде. Гаҗәп, менә бергә булып матур итеп эшләргә кирәк дип уйлыйм. Менә бу нинди оешма, Аккалфак оешмасы. Чынлап та бөтен дөнья татар хатын-кызлары оешмасы белән мин 7 ел элек алындым бу эшкә. Һәм инде Аккалфак оешмасы, бөтен дөнья татар хатын-кызлар оешмасы шул бергә алып барыла торган эш безнең. Нәрсәдән менә эшне башларга кирәк? Менә мин хәзер сезгә бөтенегезгә карап торам. Иң беренче тышкы яктан Мөхлис апага күчкәнче хәзер әйдәгез әле бергәләп үзебезнең үз башына карыйк. Ни өчен әйтәм мин моны? Менә иң беренче татарлар дию белән инде күз алдына килә бит инде киемнәр. Шулай бит? Телне ишеткәнче, сезнең белән аралашканчы, иң беренче әйткәнче карыйсың, мин күз тутырып татар эзлим инде. Шулай бит? Менә шуңа күрә иң беренче ни өчен үзебезнең киемнәргә кайтырга кирәк? Менә ни өчен? Менә хәзер әйтеп китәм, ни өчен алар калфак уйлап чыгарганнар, ни өчен күтәртмә якалар уйлап чыгарганнар. Менә кешегә күрсәтми торган, ябык була торган кешенең зоналары бар. Нокталары бар. Менә өстәгеләрне күрсәтәм. Беренчесе калфак астында, монда. Яшь баланың туы белән беләсез сез нәрсә соңгылыгын, менә әйтелгән генә ал бер нәрсә шикелле ачык зона. Икенчесе менә бу, менә монда зона. Өченчесе монда. Дүртенчесе көндәге өлеше, ondan тагын башка өлешләр бар.
Менә бу өлешләр безнең ябык булырга тиеш. Ул үзебезнең сәламәтлек өчен кирәк. Менә шушы өлешләрдән безгә начар энергетика, үзебезнең калбыбызга күчә. Начар энергетика. Шуның өчен без һәр вакыт бу өлешләребезне кеше янына чыкканда каплап йөртергә тиеш. Бу бит безнең революция елларыннан да соң булган. Менә дәүләт советына керсәң, андагы җитәкчеләрнең ир кешеләрендә күлмәкләре күтәртмә якалы. Моннан капланган түбәтәе башында. Менә безнең совет чоры кирде. Совет чорында безнең инде бер генә телгә калдырырга һәм динне бетереп, бөтенләй халыкны бер юнәлештә генә тәрбияләргә дигән максат куелды. Безнең инде ул бөтенебезнең дә идеологиясе шул иде. Гомуми җитәкчелекнең идеологиясе шул иде. Менә шуңа күрә безнең диннәребез дә бетеп барды, һәм инде киену ысуллары гомуми безнең тормыш көнкүреш итү, һәм инде йола гореф-гадәтләр безгә юкка чыкты. Менә шуны без инде менә шушы Аккалфак оешмасы, Татар конгрессы белән берлектә без Татар конгрессы кул астында эшлибез. Милли шура бөтенебез берлектә берәмтекләп безгә бу әйберләрне хәзер җыйнарга кирәк. Җыйныйбыз әкренләп, ул җыйнала. Менә Мөхлисә буби монда каян килеп чыкты? Менә без инде ел сайын хатын-кызлар җыелышып 4-әр, 5-әр, 6-әр җирдә күчмә утырыш үткәрәбез. Без беренче елны менә мин мәсәлән 7 ел элек килдем бу эшкә. Беренче елны без уку үткәрдек. Ай сайын җыела конгресс бүлмәсенә залына җыелыш үткәрдек. Ничек итеп эшләргә? Ничек итеп калфак киябез дигәч, кызлар гаҗәпкә калдылар безнең беренче тапкыр. Каян алырга? Чынлап та юк бит ул. Сәхнәдә тегәләр сәхнә өчен, калган калфак юк. Шунда менә конгрессның рөхсәте белән, җитәкчелекнең рөхсәте белән, анда без беренче өйрәтү дәресләре үткәрдек. 120 хатын-кыз, төрле ирләрдән, регионнардан, Татарстаннан 120 хатын-кыз җыелып, без анда изү һәм калфак эшләү буенча беренче укытулар, өйрәтү дәресләре эшләдек. Менә шуннан соң инде безнең хәзер кая гына барып китсәң дә һәр өлкәнең үзенчәлеклерәк калфагы бар. Үзенчәлеклерәк. Мәсәлән, минем башымда бүген көндә шул мастер-класс үткәргәндә килгән Самара кызы Гөлнараның калфагы. Ул без үткәргәннән бөтенләй икенче. Быел Самарада күчкән утырыш булды. Шунда әйтә, менә мин хәзер инде сезнең укучы, мин хәзер шундый калфак бүләк итәм ди сезгә ди. Аның бөтенләй менә аның формаларда үзгәрә бара. Әйтәбез бит инде калфак алай түгел, нишләп кичкенәне киясез дигән әйберләрдә бик күп тәнкыйть сүзләренә әйтеп эшләгән. Тәнкыйтьтән куркырга кирәкми. Яткан кеше тәнкыйть ишетми. Кем күбрәк эшли, күбрәк эшлән сайын тәнкыйтьне күбрәк ишетә. Үзегә шулай дип көйләп куярга кирәк, менә шушы ни белән яшәргә кирәк. Менә шуңа күрә әйтәм хәзер калфакларда төрлечә, мәсәлән, Орынбурларның калфагы Мамыкшәл, 4 шмаклы Мамыкшәл беркетелгән аларныкына. Безнең менә съездларга, форумнарга киләр хатын-кызлар, без каян икән? Мысы Пенза, мысы Сахалин, мысы Оренбург бөтенесен без таныйбыз. Чөнки күпмедер дәрәҗәдә үзенчәлек белән һәрберсе хәзер үз калфагын булдырды. Бу алга китеш. Менә күчмә утырыш вакытларында, мисал өчен, без бер көнлекне үткәрәбез, 2 көнлекне 3 көнлек, 3 көнлек елга бер тапкыр. Бу съездлардан, форумнардан башка. Һәм менә быел Питерлар безнең съездга килделәр. 102 елдан соң икенче татар хатын-кызлар съезды, курултай үткәрдек без быел. Әйе, бик күп тәнкыйть сүзләрдә ишетергә туры килде. Нишләп икенче? Нишләп ул бит мусулман хатын-кызларныкы булган дип. Мин һәр вакыт әйтәм. Менә тәнкыйтьләгәнче иң беренче мусулман хатын-кызларның съезддан соң төшкән фотосурәтләре бар. Аларның өчесендә генә яулык бәйләгән, калганнар барсы да калфакта. Бу бит инде татар хатын-кызлар съезды. Әгәр дә без беренче дип үткәргән булсак, миңа әйтүчеләр булды үзебездә дә. Беренче дип үткәрсәң тарихка кереп каласың дип. Беренче дип үткәрсәк, тарихка керү бер, без үзебезнең татар хатын-кызлар хәрәкәтен беренче итеп күрсәткән булабыз. Ул бит 100 ел электә булган. Ул 1905 елларда нинди гөрләп эшләп киткән. Ничә оешма булган? 37шәр хатын-кызлар оешмасы булган. 1918 елда беренче курултай үткәргәннәр. Менә икенчесе дип үткәргәч, без инде моңа кадәр дә бик актив булганбыз дигәнне аңлата торган бик зур фал бу. Шуңа күрә без икенче дип үткәрдек.
Һәм бер дә начар булды дип уйламыйм, чөнки без хәзер аңлаттык бөтен хатын-кызларны җыеп, чит илдән килгәнме, безнең бик күп чит илләрдә бар. Оешма бик күп безнең хәзер, 800-дән артык филиал бар безнең хәзер. Шуңа күрә менә алар бөтенесе балалар бакчасыннан ук эшне аңлатып җибәрдек. 10 Казанның балалар бакчасында булдык. Менә булган кешеләр белә, һәр балалар бакчасында ничек итеп йолаларны өйрәнәләр, ничек гореф-гадәтләрне, ничек телгә. Һәм инде кич белән без татар кызчыгы, татар малае 5 яшьтән алып 7 яшькә хәтле балаларның Тинчурин театрында без бәйгесен карадык. Ул шул хәтле әсәрләндереп җибәрде хатын-кызларны. Хәзер менә кайсы контактны ачып карасаң, Пензада да үтә ул. Орынбурда яңа гына Орынбурның 4нче сыйыр кырылтаеннан кайттым. Балаларның 12 районнан җыеп 315 километр килеп йөриләр. Татар кызчыгы, татар малае үткәрделәр. Шул хәтле гаҗәеп матур күренешләр бара. Һәм хәтта ата-аналар нәрсәли, ата-аналар әйтә, тукмаш кисәргә өйрәтәләр бит инде 6 яшьлек балаларны. 6дан 9 яшькә хәтле аларның. Бер әни чыкты да, гаҗәп ди. Көн сайын он ташыдым кызыма ди. Җәй буе тукмаш кисте ди. Бүтән әбикәйләренә, бабукайларына өләшәбез, күршеләргә өләшәбез, авылда өләшмәгән кеше калмады ди. Кисә дә кисә бала, кисә дә кисә бала ди. Менә ул бит инде өйрәтү. Баланы күнектүрү, әле без халык ара кызлар бәйгесендә генә тукмаш кистерәләр. Хәзер башладык 6 яшьтән 5 яшьтән. Менә шуңа күрә Тукай районында быел 4 көндә булдык без. 4 көн, 3 көнлектә булдык. Аңа кадәр Актан 1 елны Актаныш районында булдык, 2нче көнне Саба районында булдык, 3нче елны Арча районында булдык. Быел булдык Тукай районында. Тарихи шәхесләребезне барладык. Менә шунда Тукай районында өчен башта битендә тарихны өйрәнәсең ул районның. Бүтән нишкәлекләре белән күреп, сирәк өйрәшеп торган кулъязмалар китапханәсенең бер өлешенә йөрим мин. Анда бик күп бер тап була. Шул вакытта тап булдым, чынлап да Тукай районында Мөхлисә Бубуйларның әнисе туган. Шибенле авылында. Тайгузина ул авыл беткән. 22 авыл белән су басу зонасына эләккән. Ләкин бит ничектер күңелдә шул калды, ничек белмәскә тиешләр, ул әни нинди әни булганын, кая ул туган авылы булган. Шуннан без менә шушы Тукай районының хакимияте белән Фаил Мустафаевич сөйләшеп, сез бик тә тарихи Хәлфиннарны биргән җирле Хәлфинның бер буынын, Хәлфиннар безнең университетта беренче татар телен керткән кеше, беренче татар алифасын булдырган кеше. Шуларның бер буыны килеп тоташа шушы Тукай районына. Оларның бүгенге көндә дә имениясе дип әйтәм. Бүтән нәрсәсе исән имен. Анда инде коррекцион мәктәп һәм менә моның белән таныштыру. Гомумән бик күп әйберләрне алдык. 3 көн менә кызлар белә. 3 көн без бер генә минутта без инде барган саен ул әйтәләр, кунакка баралар, кафаклар. Ул кунак түгел, алар үзләре белә. Алар алтыда торып баса, иртәнге гимнастикадан башлыйбыз, төнге 1гә кадәр. Йоклау юк. Әгәр дә кереп йоклар икән, мин уятып ап чыгам. Син бит йокларга килдең әллә дип. Менә безнең кул хезмәте, менә шушы шигүне өйрәнергә тиешсен бусында. Менә бу әйберне кисәргә өйрәнергә. Менә бу ел безнең Биектау районыннан килде 2 мастер. Алар пышкаклардан бала юрганы сыру. Пышкаклардан бала әйберләре эшләү. Без шуларны бүтәнки өйрәтеп җибәрдек. Алар монда кайтып бүтән әйберне өйрәтергә тиеш бөтенесе. Безнең максатыбыз шул. Мәсәлән, нинди алым бе шигүнең тамбурлы шигү, бездә тамбурлы шигү бөтенләй икенче. Свердлов өлкәсендә ул крючок белән тамбурлы шигүне эшлиләр. Арчада булганда 4 мастер килде. Шуның берсе укучы кыз иде. Менә алар ничек өйрәтеп баралар, Свердлов өлкәсенә килгәннәр. Менә шуңа күрә безнең өйрәтәсе әйберләр беребезгә беребез бик күп. Һәм менә шушыннан кайтканнан соң инде алар менә әйтәләр, дәртләнеп кайттык без. Менә Мөхлисә Бубуйның, чөнки безнең 6 форум, Мөхлисә Бубуйның 6 форум, хатын-кызлар форумы Мөхлисә Бубуйның шигары белән үтте. Безнең Кырылтай Габдулла Бубуйның шигары белән үтте. Монда килер алдыннан мин кире барып кайттым, нигә? Ижбубыйга. Нинди хисләр сакланган? Менә Мөхлисә Бубуйлар карата дип. Чынлап та аларның яшәгән йорты исә. Һәм гаҗәпләнеп кайттым, ул битле тора. Битле тора, без анда йөреп чыктык. 2 катында да Габдулла Бубуйда, Мөхлисә Бубуйда, Губайдулла Бубуйда гаиләләре белән әтиләр, әниләр дә шушы йортта 2 катлы йортта яшәгәннәр. Аларның приказчиклары каршыдагы приказчикның 2 йорты исән. Һәм инде кызлар мәдрәсәсе исән түгел, аның нигезе генә калган таштан.
Бүгенге көндә андагы бик зур байның шушы мәдрәсәләргә ярдәм итеп торган бай әфәнденең йортын ремонтлап бетереп яталар. 2 катлы. Анда Мөхлисә бубыйларга да урын булачак, Габдулла бубыйларга да гомумән мәдрәсә шәкертләре форматында биреп алар карыйлар. Аларның менә хәзерге көндә инде экспонатларга заказ бирелгән. Менә бу йорт әле шул көе тора. Нәрсәсе бик кызык, нәрсәсе бик кызык. Икенче катында бер бүлмә бикләнеп. Мәйтәм кирип булам бу бүлмә. Юк ди, ул җимерелрәк тора кирегә, ансына кертмибез инде кеше ди. Куйны татар кешеләре бит инде булар. Куйны икенче катка хәтле менгергәннәр. Менә чиләк белән алабыз да суны нитәбез бит инде, тартып менгерәбез. Нәкъ шушы куйны аларның икенче катына урнашкан. Гаҗәп әйберләр бар. Менә без әле тарихыбызны белеп бетереп, бөтенесен аңлап кына бетермибез. Гаҗәпләндем, мин бик зур гаҗәпләндем. Һәм икенче каттан бүлмәләрендә йөргәндә ул ремонт ясалмаган, ничек бар шулай сакланган. Түшәмгә ничек ясалган. Һәм бүлмәнең почмакларында һава җилләткечләр урнаштырылган. Менә тимердән эшләнгән, шундый шуеннан эшләнгән. Тишекле. Менә гаҗәп шул чорда ук бу. Без әле хәзер дә урнаштыра белмибез. Менә шуңа күрә бик гаҗәп әйберләр бар, чынлап та. Менә бу буй турында инде без хәзер мәктәп белән ул авылда 81 бала укый бүгенге көндә. Мәктәбе бик әйбәт кенә мәктәбе, бик каралган мәктәп. Менә бик күп зур эшләр башкарасыбыз бу буйлар турында. Менә бүген Венераның нидә булдык, ул бу буйга бөтен портретны эшләп ята, ул гаҗәп зур әйбер, ул бик шатландырды безне. Мин инде монда килер алдыннан Камиланың әбисе белән дә сөйләшеп алдым. Аның әбисе белән дә ул миңа бик гыйбрәтле әйберләр әйтте. Менә Наҗия, аңлап китегез. Наҗия әби, апа дип әйтәм инде, Мөхлисә бубыйның. Үзе баласы башта булмый, ләкин аның ярдәмче кызыны үлеп китә дә, аның 1 яшьлек баласы кала. Наҗия шул бала. Ялгышмагыз, ярыймы? Шул Наҗия, ләкин 1 яшьтән алып, 1 яшькә кадәр дә бит инде Мөхлисә бубый кул астында була. 1 яшьтән алып ул карап үстергән аны, үзе кызы кебек. Ул туып 1 яшь тулганнан соң Мөнҗия үзе кызы туа. Һәм Троицки шәһәрендә күченгәчтен ул Наҗияны кияүгә биреп китә хәлле кешегә. Үзләре күченәләр һәм шул вакытта менә шушында үзе кызы белән ул анда күченә. Наҗияны ул тормышка биреп калдыра, урнаштырып калдыра. Икенче бер гыйбрәтле хәлгә. Менә әйтәбез бит инде, Габдулла бубыйлар булганчык еллар башлангач, сизенә башлангач, алар Кытайга күченәләр. Үзенең хатыны белән. Миңа булырга культура килде Кытайда һәм шулар укыткан мәктәптә. Шуңа гаҗәпкә каласың, менә бубыйлар әле бубый авылына баргачтында киемнәрегезгә нигә укучыларны үзгәреш кертмисез? Хотя бы мәйтәм, нәкъ шунысы күбек калфак тектирмисез кызларга дигәч, без бит инде менә шулай, монда чит милләтләрдә укый. Ләкин алар Кытайга барып, төзелгән мәктәпкә бубыйның сүзләре Кытайның халык музеенда саклана. Ул булай дип әйткән. Менә шушы әзер мәктәпкә иң беренче милләт аналары укырга тиеш дигән. Иң беренче кызлар укырга тиеш. Кызларны башта без билем бирдерергә, ана булырга әзерләргә тиеш дигән. Менә шушы сүз кыстырматылган мәгънәсе Кытайның музеенда саклана. Менә бездә нәрсә саклана? Китаплары бар, Аллага шөкер, хәзер. Һәм сез алар анда укыталар, хатыны белән бергә. Кытай балалары да, кызлары да шунда укырга килә. Уйгырныкы да килә укырга, татарныкы да шунда. Татар театрлары алар нәрсә генә эшләмиләр. Бүгенге көндә дә аларның телендә, Кытай татарлар телендә безнең абый гына дип сөйлиләр. Шул мәктәпне алар шул мәктәпне саклап калдыралар. Аның янына мәктәп салына, уйгырлар мәктәбе салына. Ләкин җимерттермиләр. Кытайда 5000 татар яши, җимерттермиләр. Баралар хөкүмәткә, сорыйлар, калдыралар. Һәм шуны бүгенге көндә дә ул мәктәп саклана. Инде провинцияларда. Кылжада.
Кылжада без инде ул партларга утырып, фотосурәтләргә төшеп шулай дип кайттык. Менә шундый галимнәрне биргән мәктәптә булган шулыга ни. Менә нәрсәгә гаҗәпләнеп әйтәм мин? Шит анда алар. Менә шушы хәтерне саклыйлар. Хәзерге вакытта аңа Кытай хөкүмәте, Кытайның халык хөкүмәте шушыны әйбәтләп ремонтларга, яхшыртырга акча бирә. Менә нинди дәрәҗәгә. Хәтта имән агачы китереп нидән утыртканнар, Казаннан алып килеп утырган имән агачы. Юл салганнар урамга. Имән агачын кистертмәгән татарлар. Имән агачы утыра, ә юлны икенче яктан читтәнрәк салганнар, күрәсезме? Менә ничек хәтер дигән әйберләрдә бик көчле саклана. Менә шуңа күрә минем әйтәсем килә, менә карагыз, менә безгә мисал өчен үзе безнең Мөхлисә апабыз капланганмы? Капланган бит. Капланган. Монда инде капланган. Күрәсезме? Менә безгә үрнәк. Әллә кая барасы да юк. Күтәртмә якка тегеп куярга берни дә кирәкми. Менә шу сөйләгәннән соң безнең тотнарда хатын-кызларыбыз күлмәкләрен булай итеп яба башлыйлар. Әйме, мәйдәм тарткаламагыз. Тартып кына килми инде ул хәзер. Шулай тегелмәгәч ди. Аннан соң тез күрсәтеп бирү. Ул бит инде тез, менә күрәсезме? Менә безнең организм буыннар. Менә тез хәрәкәт итә торган орган. Күрәсез бит? Тез. Менә шушы тезне күрсәтеп, моннан күлмәк киеп куябыз. Әле олы хатын-кызларда шушыннан күлмәк киеп куябыз инде, әйме? Менә шушы хәрәкәт итеп тел, кайсы матур? Сәхнәгә чыгып басам шулай матурмы, матур түгел. Безнең киемнәребез ничек кенә булмасын. Әле мин татар менә әйтәм инде. Барыбер тезне капланган булырга тиеш. Озынлыгын үзегезгә карыйсыз. Ансы мин әйтәм, ничек сезнең теләгегез. Ләкин инде монда хәтле булса тагы да әйбәт. Ләкин капланган булу бик кирәк. Һәм инде бүтән җирдә дә сөйләп биреп булмый. Менә һәр вакытта чит илләргә баргачында китап чыгарыгыз диләр. Менә сез яздырып безгә өләшегез диләр. Без истә калдырмыйбыз диләр. Без бик күп сөйләшәбез. Монда инде хәзер вакыт юк, күреп торам. Әллә ниләр сөйләшергә кирәк хәзер. Бик күп әйберне. Ләкин менә без беренче башкычларын чыгардык. Тәрбия башкычларын 40 көнгә кадәр бала тәрбиясе. Карында вакытта ничек бала белән сөйләшергә кирәк, ничек бишек җырларын җырларга кирәк. Һәм инде тугач иң беренче кеше дөньяга ярала икән, Аллаһ Тәгалә аңа җан биреп ярата икән, беренче минуттан ук аңа без исем белән дәшергә бурычлы. Исем, әгәр дә исем сайланылмаган икән, бер исемне кушып торга, Абдулла, мисал малай кыз булса Мәрьямме, Мәдинәме, кызым Мәдинә тудың. Ләкин аны кайткач бит инде азанлатып барып алыштырасың. Исемсез бер генә көндә кеше яшәргә тиеш түгел. Бер генә көндә исемсез, иясез әйбер нишли. Менә мин хатын-кызларга һәр вакыт әйтәм, шыдарга кирәк тормышта да, яшәргә кирәк ирең белән бергә. Ничек тә гаиләне сакларга кирәк. Biz əgər də iyəsiz bulabız ikən, biz iyəsiz. Biz barыбер ничек тә иребезнең барыбер аркасы артында яшәргә тиеш. Ни өчен яшәргә тиеш? Барыбер менә әйтәләр бит инде. Без ияле. Мәсәлән, иң беренче киләсеңдә әле менә бик кызык бер губернатор ярдәмчесе безнең съездга килде, Кырымтайга килде Оренбургта. Менә шулай миннән сорый, ирең бармы ди? Әйтәм, бар. Балаң бармы? Бар. Мәйтәм, оныкларым да бар. Алсаң синең белән сөйләшергә була ди. Күрәсеңме? Хатын-кызлар бу безнең кулакка. Аннан Альбинаны тикшерә башлады. Синең белән ди Мамыкшәлләре предприятие директоры, генераль директор икәнен ди, безнең Аккубак җитәкчесе. Оренбургның инде. Ирең бармы ди аннан да? Балаларың бармы? 3 балам бар ди, ирем дә бар дигәни. Була, сез җитәкли әлисез хатын-кызлар оешмасы белән. Менә бит аны уяклар да бар, бөтен әйбердә. Әйе. Менә безне Аллаһ Тәгалә әдәмне яратканнан соң, күп вакытканнан соң аңа күңелсез була башлагач, хатын-кызларны яраткан бит Хаваны. Менә юкка яратмаган. Менә шуны белергә тиеш. Һәм менә монда без тупладык бөтенесе. Ни өчен чәч алырга тиешбез? Монда бара безнең дини яктан, дөньяви фәнни яктан, халыкчан ягыннан. Чөнки безнең халык бүген дин кергәндә генә барлыкка килгән. Безнең халык бик күптән барлыкка килгән. Менә шуңа күрә монда 3 юнәлештә барабыз. 3 юнәлешне тигез рәвештә алып барабыз. Берсен дә ныклап куймыйбыз. Чөнки без кем үзе тели, үз акылы белән сайлап барырга тиеш. Шуңа
Ни өчен чәчен алгач үлчәргә кирәк? Баланың беренче чәчен алгач. Ни өчен 40 көнгә хәтта чәчен алырга кирәк? Монда бәйнә бөтенесе турында сөйләтәнә. 40 көнгә кадәр, аннан соң икенчесен чыгардык 2 елдан соң. 40 көннән 3 яшькә кадәр бала нинди булырга тиеш? Кайсы яктан без игътибар итәргә тиеш? Аннан соң 2 елдан соң чыгардык хәзер 3 яшьтән 7 яшькә хәтле. Менә хәзер әзерли башладык 7 яшьтән 12 яшькә хәтле. Ансы кайчан чыгар, анысын әйтәлмим. 2 елдагы берне чыгарып торып була, әтегеләй нидеп булмый. Чөнки үзебезнең хисапка гына чыгарабыз. Ләкин бик кирәк әйбер икән аны әлегә аңлап бетермиләр дип уйлыйм мин. Ләкин ул бик нык кирәк. Менә берсен шуны, аннан соң онытырга мөмкин түгел, берсе халык һәм мондый җырларны мин сезгә бүләк итәсем килә. Чөнки бәлкем ул сездә бардыр да, ләкин бу җыр сездә юктыр. Менә бу җырлар үзегезгә офиста утырганда да. Biz моны мөмкин булса үзебездә әйтәрбез, электронный вариантына да куярбыз. Әйе, менә җырны куегыз, но пока электронный вариантны сыйрамый. Бу халыкны, бу беләсезме? Ярар, ул мактаны булмасын да кабул итмәк, үземнең ирем җырлый торган җырлар бу. Менә ул башкорт һәм татар халык җырлары һәм классик җырлар. Ул бик матур җырлый, мин әйтеп әйтмим сезгә, теге мактанып әйтмим. Чынлап да халыкның моңы Кадри рәисендәге мен безнең бик уникаль кеше ул. Ул бик озак еллар бик зур урыннарда эшләде. Шуның белән бергә аның менә дигән гаиләсе, менә дигән балалар һәм гомумән бик озак яшәп булыр иде Кадри рәисен турында. Рәхмәт, Кадри рәис. Сезгә монысын бүләк итәм. Безнең нигә? Дамир әфәнде сезнең монда бар, әйме? Дамир әфәнде. Менә урынбасар. Әйе, урынбасар, ул менә һәр вакыт электән дә ул кайчан килсәң, ул йөгереп йөридер инде. Әйе, кайчан килсәң шул. Башка кешене бик күреп булмаса да, аны мин күрмичә китми идем. Бик зур рәхмәт сезгә. Әйе. Әйе, безнең ак калпакка. Менә сында мин бик шат Фирая ханымның безнең белән эшли башлавына. Чынлап та аңлы, белемле, хирыс һәм шул вакытта күреп кайтканны аңлата белүче эзләнә бит менә күреп кайткан. Анда бик кызык кына вакыйгалар булды безнең Тукай районында. Килеп төште Австралиядән Лилия безнең. Аккалфагы инде безнең бер Австралиянең бер өлешенеке. Ул булып чыкты, әнисе шушы авылныкы. Шушы Чебен авылында туган булып чыкты әнисе. Ул әбисе моның киндек әбисе булган. Аңа бөтен кеше синең әбиң киндек әби, бу инде Австралиядә күптән яши. Синең менә ул әйтә күз яшьләре белән җырлап, әллә нинди көн булды минем бүген ди. Һәм менә алар аралашып, бергә танышып та киттеләр, Австралия белән дә. Гомумән, мин уңышлар телим сезгә. Сез шундый хатын-кызлар берләшкәнсез хәзер. Мин аңа бик шат. Исәнем булып эшләргә ясын бергә. Бүләкләр китердегез. Хәзер безгә телемостка күчәргә кирәк иде, ярыймы? Мин шуңа сезнең белән бик зур рәхмәт бар сездә. Исәнем булыгыз. Кыскача гына Юк, кыскача гына халык саны алып көтә, шуңа да бу бигрәк тә хатын-кыз өстендә бу җаваплылык. Сез аны дөрес аңлагыз. Хатын-кыз өйдә үзенең баласын ничек әзерли, үзенең баласын ничек күрә. Хатын-кыз һәр кеше, һәр кеше үз милләте өчен башларга тиеш. Без татар булып туган икән, без үзебездән татар бутагы җибәргә тиеш. Әгәр дә без балабызны үзебезнең мусулманның татар икән тәрбияләмибез икән, без инде юк эш белән шөгыльлән, без үзебезнең киләчәгебезне күрмибез дигән сүз. Һәм менә шулай булгач, хатын-кыздан халык саналганда да күп зур эшләр тора. Без үзебезнең туганнарыбыз белән, балаларыбыз белән, оныкларыбыз белән тулы канлы эш алып барырга тиеш. Түгел, иртәгә барасы көнне син шулай дип языл дип. Ни өчен без булай язылырга тиеш, үзебезнең милләт итеп, татар итеп язылырга тиеш? Ни өчен? Түбәннән алып, менә без нинди халык булганбыз, без нинди юнәлешле халык булганбыз, нинди батыр халык булганбыз, нинди көчле халык булганбыз. Без сезнең белән балакаем, аныкаем, без аны югалтырга тиеш түгел дип. Кыскача, менә шушы. Бик зур рәхмәт. Мугҗизалар дөньяда була икән, Тукаевский районга барып кайттык та, Австралиядән кунагыбыз бар иде. Аның буыннары Тытына Ишбуби авылыннан
Хәзер безнең телемост. Менә таныш булыгыз. Бу Лилия исемле Сидней шәһәрендә үзе турында нәрсә булса да сөйләр хәзер. Лилия Самигуллина. Без аның белән таныштык шунда. Бу Австралиядән Сидней. Выключите, пожалуйста. Тихо. Исәнмесез? Исәнмесез. Самигуллина. Самигуллина Лилия Ансап кызы. Үзем Нижнекамскида тудым, аннан Казанда укып, Сиднейга күчтем. Сиднейда инде 2001 елдан яшим. Шул вакыт аша без татарларны җыеп, әкрен по кусочку, по зернышкам, бүтән татарларны кемне белеп җыйганбыз. Хәзер ассоциация безнең Сиднейда бар. Я председатель ассоциации татарского наследия Нового Южного Уэльса, это штат в Австралии. Бүген түгел, 1 декабрьдә 1 тапкыр Сабантуй үздердек. Безнең 700 кеше килгән. Бу инде бөтен руслар да, уйгурлар да, Узбекистандан да, Киргизстандан, еврейлар тоже килделәр. В общем, күп кеше килде. Основная задача была показать нашу татарскую культуру. К нам приехала Айгуль Бариева, спасибо Конгресс татар и спасибо Министерству культуры, нас поддержали в этом плане. И были еще местные тоже коллективы, даже вплоть до того, что мы пригласили, к нам как в организаторы русские ребята хотели, участвовали в организации, то есть подключили всех, кого можно в Сиднее, все СМИ, там, и газеты, и радио, в общем, сообщили всем русскоговорящей общине, мы их здесь называемся соотечественники, что есть такой народ, татары, второй по численности после русских, в общем, интерес очень большой, теперь каждый раз я, когда кого-то встречаю, и не только я, и другие наши ребята, есть люди, которые прямо говорят, а у меня папа был татарин, или у меня бабушка была татарка, там, на 25%, я тоже татарин. То есть начинает просыпаться вот это ощущение, что я вообще-то тоже причастен к этому. Вплоть до того, что ко мне звонили люди, потому что я одна из основных организаторов была, у нас еще есть, целая команда была, в принципе, да, вплоть до того, что мы связались с комьюнити из уйгур. Уйгуры — это Восточный Туркестан, с Китая, они мигрировали. Среди них очень много татар, и прямо подходили и говорили, я татарка, потом прям вот с такой, знаете, настолько было душевно, потому что кэше, все-таки люди, они тянутся и хотят. Были люди, которые 81 год был жигет, звоните Фарук, он из Китая. Они все ассимилировались среди русских, как русские китайцы мы их называем. Он говорит, я татарин, 100% татарин, татарша тиля башлады да, силька татарша белясың, минден әлістірі. Менің прям татарша тиля башлады. Язык сохранили, вот то, что как раз Кадрия Раисовна говорила, и сами стихаем. Поэтому мы всегда улыбы, что Сабантуй на ура прошел. И очень радуемся тому, что получается в Сиднее, в большом городе, первый раз мы только заявились о себе, что люди подходят и говорят, ой, жалко, я не пришла, вы еще будете делать. Будете еще проводить Сабантуй. Вот. Мен бик рәхмәтле и Сиднейдан татарлардан сәлам сезгә тоже айтам. Бүгін минем өчен это очень важное событие тоже, то, что меня пригласили на вашу конференцию. Минем әнкәйнең әбисе был туган шул Шибенләдә, кая Мухлиса Бубинең әнкәсе туган. Без санап,
Uyladık benim Ebi'ge 16 yaş bulgan, yok Ebi'ge değil prababушка, да, получается, 16 yaş bulgan bu Muhlisa bu bir tuhan vakıtta. O indi, наверное, en kesin bildi. Hem anar, benim bu Ebi, o bulgan Kunduk Ebi. Кіндік әбісі. Kındık. Повитуха, бабка повитуха. Bütün rayonlu enkesi, benim enke, o 106 yıl yaşayan, enkeye 12 yaş olan uyulgen vakitte, o enkesi lideri bütün rayon kilgen, kilip jirgen лечиться. Раньше же не было скорой помощи, все вот у нее просили как бы помощь. И то, что вот получается, минус кен вақытта, энкей біздің бұл Тайгузина деревня ауылға біздің алып келген, анда енді біздің бабай әбей яшаған вақытта, энкей өзі шеберлерді өсті. Һәм енді шуңа, вот мен ақалқабым июльда жүрген вақытта, көңілім бек вот прям ашылған, и вот эта родственность почувствовала, что я дитя этого народа, и дитя вот, в принципе, то, что вот у меня корни вот с этой деревни, где ну, откуда тоже родом получается и мама, и сама, возможно, ну, Мухлиса Уби, то есть это вот эта причастность, она настолько была сильная и связывает, что вот действительно начинаешь понимать, насколько важно свои корни сохранять. И насколько это важно, независимо, где мы находимся. Вот вы тоже в Санкт-Петербурге, это же тоже не Татарстан, да? Это очень важно. Бик зур рәхмәт сиңа. И хәерле юл бүген Казанга китә менә. Кадрия Раисовна һәм башкалар син күрешербез. Рәхмәт сиңа да. Сәламәт татарлар. Сәламәт иншалла. Хәзер татар халык җыры Ай былбылым әз генә күңел күтәрик инде безнең Акчарлак ансамбле чыгып җыр җырлыйлар. Алар менә актык вакытта үсеп киттеләр. Без бер-безгә ярдәм итәбез. Акчарлак әйдә чыгыгыз. Ой, бала,
Камила Гельмуддинова хәзер ул сезгә сөйләп бирә үзенең дәванисе турында. 6-нчы буында булган дәванисе пра бабушка, легендарная бабушка. Рассказ. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар, мин сезне монда күрергә бик шатмын. Рәхмәт бик зур мине монда чакырганга, моның турында сөйләргә мен өчен бик мөһим. Перейду на русский, чтобы было понятно всем, чтобы рассказать. Буду кратка. С чего мы начали изучение вообще о Мухлисе Буби и откуда мы вообще про нее узнали? Моя бабушка, вы можете видеть ее на фотографии Карамова Раиса Ниязовна, она была у меня 50 лет стаж преподавания, она преподаватель математики, она преподавала ислам в школе и также еще являлась директором и заучем. Она, несмотря на то, что интересовалась математикой, она очень любила читать исторические журналы, и в одном из журналов, в Сюнбике, она прочитала статью, где написано про Нажию, которая является как раз-таки приемной дочкой Мухлиса Буби, и она обнаружила, что она имеет родственную связь. И после этого мы начали уже подробно изучать и смотреть, откуда все это пошло. Итак, Мухлиса Буби родилась 6 марта 1869 года и была расстреляна в 1937 году. Как уже было сказано, это первая в исламском мире женщина-казыя. Вот вы можете видеть на фотографии, это 26-й год, члены духовного управления мусульман и одна единственная женщина среди всех мужчин. То есть она добилась такого высокого уровня и смогла быть среди них. Она родилась в семье Бадрульбанат и Габдельгаля, Нигматуллиных. Они, в свою очередь, в Вишбуби руководили в медресе. И после этого братья Мухлисы Габайдулла и Габдулла тоже продолжали преподавать. И после уже Мухлиса Буби была руководителем женского отделения медресе, то есть было открыто отдельное женское медресе. Вот вы можете видеть на фотографии, как уже было сказано, то, что вот вы ездили в Иш-Буби, вот это слева, это дом Буби, который сейчас сохранился. И вот это здание женского медресе, который на данный момент уже утрачено, к сожалению. Очень важно сказать про само медресе. Это было не только образование по религии, это была одна единственная школа, где преподавали также еще и светским наукам, то есть восточные языки, арифметика, география. И это была также школа, единственная школа, где преподавали девчонкам. Девушки, которые не имели нигде возможности получить образование, в медресе Иш-Буби получали образование от Мухлисы Буби. В 18 лет очень рано Мухлису Буби отдают замуж. В 18 лет, в 1887 году. Ее отдают замуж за сейчас я не могу вспомнить на имени его, Джалилиддин. Это был очень жесткий по своему нраву мулла, но это была очень неудачная личная жизнь, и он не разрешал ей преподавать. То есть он запретил ей обучать девочек, и своих детей он тоже не могли обучить. У Нажии, как уже было, Мухлиса Буби, как уже было сказано, приютила, взяла на воспитание девочку Нажию, которая родилась у ее прислуги. И только после этого, через год, у нее рождается своя собственная дочь Мунчия. Спасают ее от этой неудачной жизни ее братья, которые увозят Мухлису Буби с ее маленькими дочерьми Нажией и Мунчией обратно домой, в Иш-Буби. Вот вы можете видеть на фотографии,
Нажия это уже она в взрослом возрасте. И вот они возвращаются уже в медресе Ишбуби, и Мухлиса продолжает свое преподавание. В 1907 году медресе получает право выдавать официальные дипломы, то есть девушки, которые заканчивают это медресе, они получали диплом преподавательницы Мугаллимы. То есть это очень большой вклад. Однако наступает время столыпинских реформ, и в связи с тем, что эти разрастания этих женских и татарских медресе, государство не хотело, чтобы наше образование разрасталось, поэтому начинает их закрывать. 30 января 1911 года было закрыто мужское медресе, а после и в 2012 году закрыли женское. И это было очень жестокое закрытие, потому что все книги, которые были в медресе, были сожжены, а Габдуллу и Габайдуллу, которые руководили мужским медресе, их отправили в тюрьму. Однако после закрытия медресе Мухлиса Буби со своей дочкой Муйджией уже уезжает в Троицк и продолжает там преподавать в обычной средней школе. Ее там тоже берут на преподавание. И 1917 год стал для нее очень важным, потому что она стала членом Духовного управления мусульман и избиралась им также еще 3 раза после этого. Вот. И однако наступает время репрессий. В 1937 году ей поставили такой приговор. Бабинская является участницей контрреволюционной буржуазно-националистической организации в скрытой Башкирии. Она активно проводит контрреволюционную националистическую работу, осуществляя связь с контрреволюционной организацией, с иностранными разведками. Бабинская подлежит аресту и привлечению к ответственности по статье 58. На следствии Мухлиса Буби, уже, как говорилось, держалась очень мужественно и не сказала ни слова ни о ком, и ни одно из имя не прозвучало из ее уст. Была расстреляна уже 23 декабря 1937 года. И я хочу немного рассказать про представителей этой династии. Как я уже сказала, у Мухлиса Буби взяла на воспитание дочь Нажию. На фотографии Нажия со своим старшим сыном Ниязи. Нажию выдали за 16 лет за Бегашева Кивама, у которых родилось, который был еще преподавателем медресе, и его тоже расстреляли после закрытия всех медресе. У них рождается 4 ребенка. Бегашев Ниязи — это уже дедушка моей бабушки. Бегашев Аниса, Бегашев Ульфат и Бегашев Анас. Старшая дочь Ниязи — это моя бабушка Райса Бегашева по девичьей фамилии. Она всю свою жизнь тоже посвятила преподаванию и образованию. Она закончила сначала педучилище, потом преподавала и параллельно еще училась в физико-математическом факультете Елабужского университета. То есть она всю свою жизнь посвятила тому, чтобы тоже, как и ее прабабушка, образовывать детей. И она продолжает очень делиться этой информацией. Вот, например, недавно в 2011 году была конференция, посвященная 230-летию основания медресе в Ишбуби. Вот моя бабушка сидит, получается, и я рассказывала про все это. Также вот бабушка, она еще стоит, на фотографии видите Альтова Хазиевну Махмутову, которая писала книгу про Мухлису Буби и про вообще династию Буби. В 2014 году в мечети Кул-Шариф прошла выставка и конференция, посвященная тоже Мухлисе Буби. Вот вы можете видеть, это моя бабушка, это моя мама, получается, уже дочь моей бабушки, и это наша семья. Это Рашида, сестра моей бабушки. То есть это все династии, мы продолжаем, не забываем эту нашу историю. Вот моя бабушка выступала с своей речью про свои корни.
И еще хотелось бы сказать немного про «Любовь бессмертную». «Улип Ярат» — это спектакль, который поставили на сцене театр Камала в Казани. Мы ходили всей семьей на премьеру, и после того, как закончился спектакль, моя бабушка вышла с цветами на сцену, тоже сказала спасибо артистам. И я хочу включить вам видео с записью ее голосом. Она рассказала про Назию. Она, возможно, будет плохо слышно. Она сказала спасибо и был вопрос. Когда моя бабушка пришла к Назие, она спрашивала, что же тебе подарить, бабушка? Нәсә бүләк итә мин сиңа, ди күчтәнәш бирим. Синең дипломның иң зур күчтәнәш дип әйтте. То есть ее бабушка, она уже говорила ей, что самое главное — это образование. Моя бабушка. Müzede ömür boyu okutuşu buldu mu? Bundan sahnede ne bulsa da okutuşu buldu mu? Әйе, мұғалім болды. Һәм өзінің файдалы кеңешлерін миңа берді. Рахмет. Рахмет. Onları ilk yine bir bizim sohbetlerinde güzel olur. Hizmet hakları ehliye. Sinan ne işi müşterileşte bilmedim bittiğiniz. Senin gibi olmak minat müşterileşti. Хочется сказать большое спасибо всем, потому что для меня это очень важно и трепетно, что очень многим людям интересна судьба, интересна история этой династии. И для меня это большая честь рассказать вам про это. Я рада, что вам это интересно. Представитель семьи. Хәзер подснежники Умурзая дигән җырны Мухлиса бигә багышлап ансамбль Акчарлак җырлаячак.
Күшәбез Мөхлисә Бубийның үзенә ул бит казый булган. Безнең кунакта бүген аспирантка Санкт-Петербургского государственного университета. И сама она руководитель аппарата еще Духовного управления мусульман Санкт-Петербурге области. И пишет она научную работу, фәнни популяр үзенең эшен яза. Бер-ике сүз шуның турында, үзенең эше турында әйтеп китә. Табиева Наталья Дмитриевна. Уважаемые гости, приветствую вас от лица Духовного управления мусульман Санкт-Петербурга и Ленинградской области. Огромная честь для меня сегодня присутствовать на этом мероприятии. На протяжении многих лет одной из главных задач Духовного управления мусульман Российской Федерации под руководством муфтия шейха Равиля Гайнуддина было и остается возрождение российского богословского наследия. В первую очередь это труды татарских просветителей и богословов Шагабуддина Марджани, Хусаина Фаисханова, Мусы Бегиева и многих других. Яркой звездой в этой плеяде горит имя просветительницы Мухлисы Нигматуллиной Буби. Исследуя вопросы участия женщины в богословском дискурсе, мой взгляд падает на событие, которое можно назвать феноменальным в истории исламского мира. Это избрание Мухлисы Ханум на пост шариатского судьи, казы в структуре Центрального духовного управления мусульман. На протяжении 20 лет она возглавляла отдел семьи Духовного управления мусульман в Уфе. Одним из революционных решений ее это принятие фетвы по отмене полигамии ввиду проблем, вытекающих из этого явления. Прошло более 100 лет с этого события, но опыт Мухлисы Буби не был повторен и является примером и по сей день, и поддержкой для женщин, следующих по ее пути просвещения, социальной работы и религиозной деятельности. Спасибо за внимание. Мухлиса Бубийның мәктәбендә укыган бер кыз, Райхана Батирша. Ул җирактан килгән укырга ул мәктәпкә. Элек килгәч тә бик укыйсы да килмәгән аның. Ялкауланган, бик читен булган аңар укырга. Әнисенә хат язган. Әнием миңа бик читен. Хәзер мин күнектем инде бу мәктәптә укырга. Аның йолалары һәм тәртипләрен бик яраттым. Бүлмәләре дә киң, урындыклары да матур, бөтен иптәшләрем дә яхшы дип, башка иптәш кызларын укырга чакырган. Менә хәзер шул хатны урысча укый минем соведущая Гульсина. Профессор Назарбаев университета Розалия Гарипова исследует исламскую историю России, Центральной Евразии и всего мусульманского мира. Одна из ее работ посвящена легендарной фигуре Мухлисы Буби. Школа в Иш-Буби, которую братья Мухлисы основали в 1897 году, была первой организационной мусульманской женской школой России. И вы знаете, эта школа привлекала людей со всего Волжского региона, с Урала, Сибири, Центральной России, Центральной Азии. И школа эта была особенно привлекательной. Знаете почему? Она выдавала сертификаты своим выпускницам после окончания школы. В ней преподавали географию, арифметику, арабский и тюркский языки, арабскую литературу и грамматику, рисование, чтение, каллиграфию, естественные науки, русский язык, историю, ведение домашних дел и ремесла. И вот на основании сохранившейся переписки Гарипова пересказывает историю одной из учениц Мухлисы Буби. Райхана Батирша, так ее звали, дочь зажиточного купца, прибыла из Янапара. Это селение недалеко от Нижнего Новгорода. Учиться так далеко ее отправила мать, обеспокоенная, что дочь слишком изнежена достатком. Райхана проучилась в школе с 1908 по 1911 года, а впоследствии стала учительницей в новометодной школе, которая открылась в 1910 году в ее родном городе. И, конечно, письма матери
поддерживали Рейхану, которая вначале очень испугалась сложности обучения в этой средней школе Иш-Буби. Но вот что она писала потом родителям. По сравнению с нашим старым мактабом, этот мактаб очень хорош и приятен. Очень удобно сидеть и учиться в просторных классах. Это, кстати, отражает еще одно новшество школ того периода, а именно оборудование классных комнат в западном стиле. Мебелью оборудование имеется в виду. Рейхана поначалу думала бросить учебу, но потом поняла ее порядок и организацию и стала преуспевать в уроках и наслаждаться новой компанией друзей и учителей. Мать писала ей между тем: Как ты, дорогая, заботишься о своей одежде, о своих украшениях, не забывай заботиться о своем образовании и знании, потому что человек становится человеком только при наличии знания и образования. Ну, а без знаний человек, извини, подобен животному. А еще мама Рейханы сетовала. Может быть, это и спорно, я не знаю, но, по крайней мере, перевод и достоверные сведения такие. Дети нашего народа, а особенно девочки, невежественные, писала мама Рейханы, проводят время в лени, ничего не делании, болтовне и ссорах. Ну, это мнение одного человека. В ответных письмах Рейхана вместо того, чтобы просить новое платье или жаловаться на трудности уроков или холодной погоды, писала о трудолюбии, знаниях. Она писала, что образование является для нее благословением, и ценность этого подарка огромна. Пусть же для нас образование, для нас, для наших детей образование будет благословением. Всем ну, я не знаю, стоит ли. Да, первый привезла свой первый выход ее внучки вместе со своей Давани. Давани, первый выход в народ. Бизу рахмет сезгә кызлар. Хәзер татар халык биюе Мухлиса буби исеменә атап Алина Ниматуллина башкара. Үлеп яратты дигән спектакльннан Мухлиса Буби монологы үлем алдыннан актык сүзләрен ишетәбез. Хәзер Светлана Зигангирова ул монологны сезгә тәкъдим итә.
Балалар, мен сізге бүгін соңғы дәрісімні берем. Миңа бұл дүнияда ризығым қалмады. Миңа кетерге вақыт жетті. Олар біздің білімлі, зиялы болуымызны тіләмейлер. Білімлі кіші өз қадірін біле, өз қадірін білген кіші бір қайшанда құл болмай. Еңілік кіші өз тілін білерге тиіш. Тілі барның, илі бар. Ең мұхимы, мен сізге дини тәрбие, дини білім бердім. Шуларны бір қайшанда ұнытмағыз. Қатын қызларыбыз татар жанлы болсалар, милләтібіз бір қайшанда юғалмас. Иншалла. Бұл сөзіне ишеткеннен соң ойға бір жыр келе. Таска, орысша таска дегенде юқсыну деген жыр. Соло, юқсыну.
Теләкләребездә исән, без аны онытмаганчыга хәтле. Менә без бүген иртә белән Венера Абдуллинаның мастерскойында булдык. Мастерская по-татарски. Мастерская. Хәтерли идек. Стахана. Сүзләрем белән менә һәр көнне әйтмәгәч, стаханада булдык. Бу аның скульптураларын Кадрия Раисовна һәм без бергә бардык анда үз күзебез белән күреп кайттык. Безнең диниләр турында, мәгърибәтчеләр турында ул бюстлар ясаган. Ул 7 бюст. Без видеоролик ясадык. Менә шул видеороликны аның интервью белән һәм башка Чебенле авылы белән бергә ясалган сезнең игътибарыгызга тәкъдим итәм. Карагыз. Насколько я себя помню, я занималась скульптурой с детства, с юности, и мне это очень нравилось. Хотя родители были против, у нас по исламу запрещено было лепить людей, но все-таки, вопреки своей родне, пошла в художественную школу при Академии художеств. Ну и с тех пор леплю скульптуру, которая осталась в памяти с детства. Это все виденное, прочувственное. Я много слышала о татарских просветителях и решила показать людям их внешность, чтобы люди видели, кто писал эти работы. Они что внешне видели. Не просто был такой образ человека, который что-то написал, а чтобы они могли подойти и сказать, вот да, какой-нибудь. Всегда интересно увидеть, кто автор каких-то статей. И вот раньше таких скульптур не было, так как было отношение своеобразное к скульптуре, и поэтому я решила воссоздать портреты наших самых известных богословов, просветителей. Исмаил Гаспринский, крымско-татарский интеллектуал, просветитель, политик, издатель первой российской тюрко-славянской газеты, переводчик-тарджиман. Великий татарский богослов-просветитель Шихабиддин Марджани одобрил и поощрил план ее издания. Бюст Мухлисы Буби выполнен известным скульптором и художником Венерой Абдуллиной по заказу Духовного управления мусульман Российской Федерации. Мухлиса Буби Нигматуллина родилась в 1869 году в селе Ишбуби. Она была дочкой имама и мудариса и сестрой выдающихся педагогов Габдуллы и Габайдуллы Буби. В плеяде татарских просветителей Мухлиса Буби выделяется своей удивительно сложной и яркой судьбой. Она стала первой в исламском мире и единственной в истории татар женщиной-кази, судьей шариатского суда. В народе ее называют Мулла Абыстари, признавая глубокие знания в области исламской теологии и мусульманского права. Назначение судьей шариатского суда женщины в 1917 году – первый случай в истории ислама. В то же время факт ее назначения указывает на уровень цивилизационности российского мусульманского общества того времени. Родом я из Чебенле, там и выросла, там же детство провела, навеки в памяти храня, как батя, дедушка мои, наш дом там крепко возвели. Азат Хажиев, его фото мы видели на экране за подписью книги, написанной им. И книга эта написана о родных краях Мухлисы Буби. Некоторые страницы этой книги мы постарались перевести на русский язык. Позвольте мне их зачитать. Каждому из нас дорог и близок край, в котором он родился. И нет на земле места краше, чем это.
И моя родная деревня, расположенная у отрогов величавого Урала, красивой пойме на левом берегу реки Ик, является самой лучшей. И нашу деревню, разделяя пополам, протекала речка Чебенле. А вот там, за речкой, посмотришь огромные земляничные поля. И в горле появляется какой-то ком, и по телу пробегают мурашки. А там, за земляничным полем, свобода. Свобода и озерные глади, которые весной наполняются водой и становятся полноводными морями в устье реки Ик. Вот такие строчки мы перевели на русский язык. Но хочется, чтобы и на татарском языке, на нашем родном языке прозвучали строчки из этого стихотворения. Я прошу, Ферайна. Азат Хажиев bu şiirini үз телендә, ул анда туып үскән. Чебенледә тудым, шунда үстем, шунда үтте минем балачак. Ата-бабай кырган туган йортым, күңелемдә мәңге калачак. Шулай итеп татарча китап өстендә язылып куйган иде. Хәзер Сарман дигән җыр. Сарман чыгыз. Başlar
Общественный деятель. Конечно, мы только по собственному почину становимся волонтерами. Но как важна для нас поддержка людей, которые нас окружают. Ведь волонтер, общественный деятель, ну пусть это будет громко сказано, но, наверное, он должен быть солнцем, излучающим тепло. Он должен быть почвой, наполненной ферментами человеческих чувств. И знания, которые дает волонтер или общественный деятель, должны скапливаться не только в памяти человека, но самое главное в его душе и в его сердце. Я к чему все это говорю? Потому что как важна для нас поддержка общества, поддержка нашего государства. И вот такое предложение появилось. Учредить почетный знак «Лучший общественный деятель». Ну, с изданием каких-то соответствующих документов, положений. Вот такое предложение. И, наверное, первым претендентом на этот знак мог быть и Азат Хажиев. Книгу, так, нет его на экране у нас, да? Но я зачитала вам отрывок из его книги. Ну, это же великолепно. Огромная работа проделана. Краевед, историк, писатель. Много о нем можно говорить. Но не об этом. Вот я об этом знаке. Лучший общественный деятель. Что вы думаете об этом, дорогие наши друзья? Кадрыль Дуслар. Ну, сначала этот вопрос я хочу адресовать. Я не знаю, имею ли я право так сказать, но это мой лучший друг, учитель Инайтулла Ганиевич Кутуев, председатель татарской общественной организации, заслуженный работник культуры. Встречайте аплодисменты. Assalamu alaikum, hürmetli milletteşler. Tarihi vatanımızın, şehri kazanımızın türünden kilgen Kadriye Hanım. Bugünkü çara ul indi bik zor üzerine bir temli yürek rızığı deyip kürüne mina. Mühlise Abıstay mina elde nindi uylar getirdi. Bizning 80-ci yıllarda oturgan hanımlar, Peter hanımları yadli Mühlise, bütün Mühlise apabısına. Bizning Leningrad, Peter Mühlisesi. Turmuş yazmışı Mühlise Bubi'nin hem bizning Mühlise apabısının bir ilimteden kürüne mina. Ne desen Mühlise Bubi da Ture Yünge öndegen üst milletin tilge, dinge, Tulu Tatar bulup dünyada yaşarken. Mühlise babızda biz ne? 70'inci, 80'inci, 90'inci, 2000'inci yılların başında Tatarlığımızı bizge kulakka citkirdi, saldı. Biz bir bunda zor şehirde yaşayıp tilden de ezmez tayçandık diye aytırgen mümkün. Tayçandık. Tulsunca mümkün aytırgen. Dinden de ezmez niçektir bütün yolgarak bastık gibi. Şuna göre Mühlise apalar ul isim bizge meclisin başında ayttığı vedущийimiz da onun ismi Arap dilinden nindi hesaplı isim. Şuna göre Mühliseler küresi barçası şunday. Bilgili gaziz kardeşlerim Kadriye Hanım aytdı en zor bir şunday söz unutmayık kaydan biz bu dünyaya kelgen, ne için kelgen? Ne özümüzden son kaldırırız? Balalarımızga, nukalarımızga, bizden kabristanga kelgeç, pranukalarımız, nindi söz bilen gelirler? Gelirler mi? Gelsinler idi. Gelirler mi, gelmezler mi? Alar bizden tura. Ebi babaydan, min aytdım, ebi babaydan ebiden tügil, burundan burun. Bari dualar, kaysalarını mine en yaş vakitte mine giden tügil, barça oturgan bir de cemiyetine de ebimizin Bismillahirrahmanirrahim diye ayetken sözü yürekte yaşayın. Bismilsiz bulma balam,
бисмилсіз болсаң, ризықсыз болырсың. Юлдан тайчаныштыр. Бұл менің әби айтқан сөз. Бұл менің авторлық жоқ. Әбиім мәрхум болған Зухра, Биби Зухра әпқайымның сөздері. Шонарға көре бисмилсізлік ол бейт, ашағач, Әлхамдулилля Раббил Аламин, тоқ болдым деген гена түгіл, бары күз açып, шундай шатлыклы, шундай бай тұрмышлар көрәбіз. Рахмет деп Аллабызға айтырға тиішбіз. Бисмилсіз кіші рахметті де Аллаға айтырға ұта көресін. Шуңа көре, мен бигрәк ташат, бүгінгі бірде отырған ханымдар, алар әр бірісі бик зур хызмәт ияләре. Абдуллиннан да Венера ханымны айтып қойдық, Сания Бақтиярова да, әр бірігіз, Фәрида ханым, Хажи Фәрида біз мұнда түрді, Сафия ханым, барчағыз, бик зур ішлер алып барасыз. Алла Субхана Тәала сізге хайырлы, изге, тынычлы, ян тынычлы, тән тынычлы тұрмышлар берсін. Олы қартлық дәрәжесіне жеткенше балаларға, нукаларға, пранукаларға үгіт болып, үрнәк болып яшарға ясын әрқайсымызға. Қадыр ханым, сізге бигрәк зур рәхмәтләребезне білдірәбіз. Сіздің эшләрегез тарафынан біз енді біләбіз, компьютерда қарасақ та, bu big zor yük cilgəyə salınған. Xatın kişinin cilgəsinə hiç giderlik ağır yük salınған. Ana olarak, yurtun bizədi olarak, dilini saklauçı olarak, әни cırların balalarına cikirip yırlauçı olarak, sizge biz baş geliriz, iratlar. Sizsiz biz yukka çıkabız, yukka çıkan kişilerdir. Şuna göre ben bugün bu bir kızık, связь судеб и времен. Bizde de bugün söz bara o времени и судьбах людских. Görəsiz mi Muxlisa Bubi 150 yıl ilik yaşayan, bizden Muxlisa Apa Zaripova 1930 yıllardan 2000 yıllarda hatlı yaşayan, onlardan sonra biz de yaşarga tiyizbiz. Bizden sonra bizden balalar, nukalar da yaşarga tiyizbiz. İli bizge tanışlık, her biri bizge Allah Subhanahu Teala yürekleri bizge din imanımızını tulusınca ayarlıkasın. İmansız bulmayık, bismilsiz bulmayık. Bir demlik cibin nagatıp yaşayık. Biz Tatarlar bir gezgine, bütün cir şarında biz 10 milyon gına görünəbiz. Aşılay tilden tayçansak, dinden tayçansak, ahırında bir neçe diste yıl ütkeç küp mü biz kaldırmız. Artıyık, ürçiyik Tatar halkı. Bizden ürçev, bizden artığımız sizin yürek astığınızda, Gaziz hanımlar. Rahmet bek zor. Эту книгу я бы хотел вручить очаровательным сотрудникам этой библиотеки, потому что вот тут есть уголок. Пусть эта книжечка тут о наших тоснинских женщинах, о наших замечательных ленинградских женщинах, о нас, о нашем поколении. Я от всего сердца вручаю вам с пожеланиями больших успехов и дружбы с нашими земляками. Спасибо, спасибо большое. Шамиль Абдулович Алюшев тоже хочет несколько слов сказать. В отсутствие своего председателя. У него Бугинану Туганкине юбилей. И от нашего собрания мы поздравляем Ану Табриги Табис Алтмышбиш Юлабля. Раис Марсович. Hürmetli dostlar, bugünkü bayram, bu bayram bak bizde zorrak bulsaydı urun, tulgan bulurdu. Bak ne degine bugün yüreğe bizge mon kirdi. Min
туйгинче тыңнадым туган телебизни. Ничек Ринат Накифович сөйлей, ничек бизнеки Иннету Ганиевич. Бу безге үрнек. Но беренче мин телеметрге рахмет Кадрия ханум. Сез безге бүгін аңлаттыгыз, біз читте яшыбызында кем 50, кем 60, кем 70 ел бири читте яшыбыз. Үрнек безге бересіз не үшін? Ирлер кәпәчкисінлер. Ол білгілі ник. Мин так дем, мин качан едем на бессмертном полку, минда башымда кәпәч еді, и халық келе мина салям берелер. Алар аңылар, мин муслим дейі. А мин кәпәч салса төшірсем, кем әтір, мин муслимме, муслим төгілме. Шанын үшін бізге бик рәхмет. Хатынарға да, хатынардан хатын ул үстере. Ул үстере эланнарны, ул байыта ирине. И аныкы уставы башында да булсын явлык, каплаган, а то багасында аныкы анужы алнысы чыга бара, белмесен ул тишинген юри, аныкы тәне все складки күріне. Не анда ул тишинсе хазір ул шулық бола. Сізге зор рахмет, шанын үшін бізге керек шундай якшы сөздерні аңлатырға, башыбызға бес жеткен кем бере болған үйде яшьләргә аңлатыгыз. Бизнеке дини бизне, бизнеке татарбызны без югатмыек. Сезге шунын үшін зор рахмет, апайтын кулабызны. И яш Камилага ул аныкы мин вем уйлым агач тарихы. Ул тота кем бери утырган кишлер беле, что до 7-нче колено тезге мин белмим. И күбесе белме. Шаның үшін сиңа зур рахмет. Тағы да этсамы озайт. Этсамы тормошуңно аланларға да аңнат. И якшы болар еді сен бізге туған тілге тіл білен сөйлесең де, кем аңнамын, мен де кайсы сөздеріні аңнамын. Но торошу ем, білейем, аңны сіз бізге үрнек бересіз и білем кетіресіз. Келесі уақытта татарша сөйлермін. Сөйле, не бар төшті сөйле туған тілде. Рахмет сізге. Колпинадан шәй кишәсе деген ұйышма sizge təqdim etə uç шығышын қысқаша ғына. Алар бик тырышып эшлиләр, шәй кишәсе татарча сөйләшәләр. Зур рәхмәт, мөмкинлек биргәнегез өчен. Фираяны котлыйм, шул яхшы башлангычы белән. Рәхмәт, менә большое спасибо хозяевам этого помещения, которые предоставили нам такую возможность собраться. Спасибо представительству Татарстана, что они организовали такое мероприятие. А нас, біз жиылабыз Колпинда ой сайын, ойының озағында, якшәмбе күнні болау біздің жиылышылар, біз анда татаршағын аралашабыз, сөйләшәбіз, жырлашабыз, шәй ішәбіз, әз генә бейбіз, көп кішілер бәлкім болғандар да бардыр, мұндағылардан, біздің шәй кішілерінде. Үйішіп, әйтіп өтәсі келе, біз жыр түркімі кебек ясадық, біздің жыршылар сабан тойларында жырлап жүрділер. Мұнда Петербургта бар мүмкінлік, шушы коллектив біле, яңа коллектив қайтасын келе, оқшада эшләргә була. Біз өзіміздің дин толерантности бар, 4 ноябрь, Колпинда біз шығыш ясағанларыбыз болды. Бірінші тапқыр. Мына қысқаша өзіміз турында шул. Бүгінгі вақиға әлбәттә бір яқтан қуанышлы, шундай мүмкінлік, шундай тарихи затларға мөрәҗәгать итү. Икенче яктан бик кайгылы нәрсә. Ни өчен дейбез, безнең философлар юк, язучылар юк.
Чөнки безнең философлар, язучылар, алар шушы татар ренессансына вакытында эләккән 1905 еллардан башлап алар чәчкә ата башлаганнар һәм алар коммунистларның пычак астына кергәннәр барсы да. Аларны үтергәннәр барсында. Шунлыктан безнең бу яктан сизелә фәкыйрьлек. Мин бу темага әлбәттә бик тараласым килми. 30 октябрь репрессиялар көне булып үтте. Репрессияланган кешеләрне, затларны искә алу көне дип атала Россиядә. 30 октябрь елда үткәрелә. Безнең шәхесләр искә алырда бик күп. Татарга карата репрессия менә 37 елда түгел инде ул Мөхлисә ханым мәдрәсәләре таркалган, уку урыны таркалган, югылып китерелгән. Шул вакыттан әйтергә була уже репрессия башланган безнең халыкка. Әйбәт. Бу еллар инде 33-37 еллар алар зур террор заманы. Бер видеоряктына карап үтәбез, анда 3 минут ярым бер көйгә генә 13 кеше алар барсы да үтерелгәннәр, төрмәдә кулга алынып. Алар безнең классикларыбыз. Безнең классикларыбыз әлбәттә кайсысы исән калган, чит илдә эшләгән, Төркиядә эшләгән, башка илләрдә зур урыннарга ирешкәннәр. Монда урын тапмагач алар моннан куылганнар. Булар барсы үтерелгәннәрнең барсы да түгел. 13 генә интернеттан табылганнары. Шуларны карап үтәбез. Спасибо. Джамал Валиди 45 yaşında atıp bitirirler, yazışı, yazala bitirirler, следователь. Fatih Karimi, Vakıt gazetinde redaktör bulmuştu yarın burada, 37 yılını atıp bitirirler. 67 yaşındayım. Fatih Burnaş, dramaturg, yazışı, Fatima Ilskaya, onun hatını Әйтәләр аның хатыны НКВДга барып хәбәр иткән аның турында дошман дип калганына. Галимҗан Ибраһимов язучы, аның бик яхшы әсәре бар, Әдәмнәр дигән 21 елгы ачлык турында безнең илдә. Бер үпкәсе генә исән калган чагы була, төрмәгә алалар, шунда үлә төрмәдә. Мөхтәр Мутин этләр белән талатып бетерәләр, Калым аягында. 55 yaşında артист, драматург. Karim Tinçören dramaturg, театр бар Казанда. 51 yaşında kişiler tворческий вакытында барса да атып үтерәләр. Совет Синчәләй язучы, шагыйрь, язучы 49 yaşında үтерәләр атып. Тукайның якын дусты Шамил Усманов шушы революция нияр катнашкан язучы, шушы хөкүмәтне, Советлар Союзы хөкүмәтен төзегән кеше, шушы дәүләт атып үтерә, җәзалап үтерә, следователь. Просто. Хади Атласи 61 яшь, 38 ел атып үтерәләр. Тарихчы Синбикә дигән китабы бар, тарихи китап. Мөхлисә бу 68 yaşında атып үтерәләр. Олы yaşına карамастан, хатын кыз булуына карамастан, шуны күрсәтәсем килгән иде. Рәхмәт игътибарыгыз өчен.
Безнең программабыз тамамлана, әмма без бер бүләк тапшырырга телибез сезгә Калфак Нивадан. Бәлким булачак мәктәпкә менә шушы портретларны үзегез белән Казанга алып кайтып китсәгез иде. Без аны бик уйлап, шушы мөхлисе музей булсамы, или мәктәп булсамы, анда менә язылган да, артында язылган. Это небольшая коллекция, основа будущего музея, возможно, в Казани, посвященная Кадрие Мухлисе Буби, вручается Кадрие Раисовне в дар от актива Санкт-Петербургской общественной организации татарских женщин Аккалфак Нива в рамках встречи, посвященной легендарной татарской женщине-просветительнице Мухлисе Буби. Это всем известные фотографии, мы сегодня видели, они оформлены. И Ну, бусы протокол, бусы бергә дә съезда төшкән. Рәхмәт бик зур. Хәзер бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Hürmetli milletdaşlar, чыннан да бик матур кичә булды. Безнең Казан кунакларына бик зур рәхмәт. Колбин аеруча күңелгә күрә торган итеп ансы өчен бик зур рәхмәт. Бик матур җырлар булды. Камиләгә бик зур рәхмәт, чыннан да Камилә шундый матур презентация ясады. Һәм безнең Казан кунагыбыз Кадри Идрисовнага зур рәхмәт. Чыннан да менә Кадри Идрисовна сөйләшеп утырдык. Мондагы вазгыят кандай үзебезнең шушы милли тормыш шул дәрәҗәдә кызып китте. Менә без әле шушы көннәрдә генә төгәлләдек. Татар мәдәнияты көннәрен 5 көн буе булды. Анда экскурсиялар булды, анда фильмнар булды, Казаннан аңлыста килде. Аннан соң без ачтык күргәзмәне. Безгә килде Аюпова. Без ачтык күргәзмәләр залында зур татар художникларын рәссамнарыбызның күргәзмәсен. Менә хәзер инде шушы чарага җыелдык. Хәзер әле ул чараны тагын дәвам итәчәк без үзебезнең даими вәкиллектә. Һәм менә шушы эшләрнең үзәгенә кирип китте һәм дә Аккалфакны чын мәгънәсендә инде зур оешма буларак эшләтеп җибәрде. Безнең Фирия Илгизаровна, сезгә бик зур рәхмәт, зур уңышлар. Бергә Алла бирсә, матур итеп тагын эшләрбез дип өметләнәбез сезгә. Бик зур рәхмәт безнең исемегезне күтәргән өчен. Хәзер маленькое объявление. 30 секунд. Да. Кадрлы дуслар, у меня большая просьба. Жители Санкт-Петербурга, Ленинградской области, жители Татарстана, жители Башкортостана. Ну, все вы знаете, у нас в каждой семье кто-то погиб в Великую Отечественную войну. Вот в деревне Нагово, куда Дамир тоже ездил, похоронено очень много татар, очень много башкир похоронено. В настоящий момент, поскольку 2 мая 2020 года будут собираться родственники погибших воинов, а их сейчас даже будет больше 60 человек, 5 лет назад 60 человек приехало, мы собираем деньги на памятник солдату. Значит, вот на этот памятник у нас Венера Завеевна будет его изготавливать. Нам хотелось бы, чтобы все, кто сколько может, перечислили на счет, либо прям Венере Завеевны, может быть, предприниматели отнесли прям деньгами, потому что памятники все-таки стоят дорого. Насколько вот наберем, настолько есть. Пожалуйста, если кто пожелает, возьмите, здесь и счета все есть. Памятник солдату. У нас еще подоберется. Да. Поэтому подходите, мне возьмите. Все желающие. На фоне их не уходите. Ахшарлак, Шей кичәсе, Шатлык ансамбле. Мында чыгып басыгыз, Добрянская Надежда Дмитриевна что-то хочет нам приятно. Дорогие коллеги, я понимаю, что все здесь в зале участвуют всегда в работе татарской гостиной, но сегодня мы хотим вручить грамоты от администрации нашей библиотеки тем, кто делает этот вечер. Итак, грамота за организацию проекта татарской гостиной библиотеки Негрибоеда вручается Дамиру Рахимовичу Сабирову. Грамота за организацию, подготовку творческого вечера легендарной представительница татарского народа, женщина-просветительница Мухлиса Буби и за вклад в культуру Санкт-Петербурга. Семья
Мифтаховна, Сания Мифтаховна, вы здесь. Сания Мифтаховне Бахтияровой, которая не нуждается в представлении, за организацию этнографических художественных выставок, и в частности этой выставки Сания Мифтаховне, и Руслану Бахтиярову тоже вручается грант. Спасибо. Большое спасибо. И bizning yaratgan jırımız ituğan tel imaturtur ansambl şadlıq jırlap jibere edegiz barımız da gim kuşulup jırlayın indi. Onu bilen tamamlayıp bizning işraşımızı. Allah'a şükür. Ye, kızımdık edegiz.